Кеше гомере мәңгелек түгел, әмма фән һәм белем гасырларны узып китә. Совет физигы Игорь Курчатов шулай дип әйткән. Исәнмесез, бу белем дөньясы тапшыруы һәм бераз ял алып без янә Татарстан 24 телеканалына кайтабыз. Алдагы минутларда сөйләшә бөлүм 9-нчы сыйныф укучыларында телдән сөйләм күнекмәләре нинди дәрәҗәдә? Тел Казанга җиткерәчәк. Татар теле буенча Олимпиадага Россиянең кайсы төбәкләреннән катнашучылар җыелды? Курчак уеннары. Казан шәкертенә театр курчаклары ни өчен кирәк? Тәмле яңалыктан башлап җибәрик әле. Безнең программа Мәгариф турында дигән бөтен Россия бәйге финалисты булды. Белем дөньясы тапшыруы Мәгариф турында иң яхшы яңалыклар материалы номинациясендә 2нче урынны алды. Безнең өчен бу бүләкнең әһәмияте зур, чөнки иң яхшыларының беренче рәтендә безнең коллегалар ТАСС федераль мәгълүмат агентлыгы. Быел конкурста катнашырга дип Россиянең 72 төбәгеннән 827 теләүче булды. Күбесенчә эшләр Свердловск, Белгород, Мәскәү өлкәләре һәм Мәскәүнең үзеннән җибәрелде. Җиңүчеләр һәм финалистлар исемнәре Мәскәүдә бүләкләү тантанасында игълан ителде. Кадерле тамашачылар, берничә ел дәвамында безнең белән булуыгыз өчен без сезгә бик рәхмәтле. Татарстанда 37 9-нчы сыйныф укучылары өчен рус теле буенча йомгаклау әңгәмәләре үткәрелде. Бу 9-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң балаларга төп дәүләт имтиханына керү өчен кирәк. Педагоглар телдән сөйләм күнекмәләрен тикшерә. Эшне башкаруга катнашучыларга 15-16 минут вакыт бирелә. Әңгәмә 1200 мәктәптә үткәрелде. Катнашучы 10 һәм аннан артык балл җыярга тиеш. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Башка күп кенә нәтиҗәләрдән һәм имтиханнардан аермалы буларак, бу әңгәмә сроксыз гамәлдә. Әңгәмәне үтә алмаганнары нәрсә эшләргә тиеш? Бу хакта алга таба. Маленький Володя учился плавать в деревне у бабушки. Тогда он не имел особых навыков. Беренче җитди мәктәп имтиханы 9-нчы сыйныфта рус теле буенча йомгаклау әңгәмәсе. Дулкынлану уйлар үз чиратны көтү белән мәшгуль. Нинди текст булачак, нинди сораулар, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Әгәр җаваплар алдан ук билгеле булыр иде, әмма барысы да 9-нчы сыйныф укучылары өчен төп дәүләт имтиханындагы кебек үк җитди. 9-нчы сыйныфта йомгаклау әңгәмәсе бу төп дәүләт имтиханына рөхсәт. Телдән имтиханы укучыларның төрле темаларга аралаша белүләрен, диалог алып баруларын, текстны сәнгатьле итеп укуларын һәм аның турында сөйләүләрен тикшерү. Барлыгы 4 бирем: текстны уку, текстны үз сүзләрең белән сөйләү, телдән әйтем һәм имтихан бирүче белән әңгәмә. Имтихан өчен күп дигәндә 20 балл алырга мөмкин. Кадерле зачет алу өчен 10 балл җыярга кирәк. 2 минут аерым әзерлек кычкырып уку өчен һәм текстны үз сүзләрең белән сөйләү өчен бирелә. 1 минут телдән әйтемгә әзерлек. Монда сайлау мөмкинлеге бирелә. Беренче эләге сүрәтне тасвирлау, икенче тормыш тәҗрибәсе нигезендә хикәя, өченчесе бирелгән сорауга фикерләү. Имтиханга барлыгы 15 минут вакыт бирелә. Для ребят подготовлен определенный зал ожидания. Балалар өчен билгеләүче бер көтү зал әзерләнгән. Анда алар исемлекләрдә үз фамилияләрен, исемен, атасының исемен һәм йомгаклау әңгәмәнең аудитория номерын күрә алалар. Быел аз гына яңалык бар. Һәр чыгарылыш сыйныф укучысына шәхси бит әзерләнгән. Анда чыгарылыш сыйныф укучысы биргән әңгәмәнең йомгаклау балл куела. Имтихан көнендә Казанның 179-нчы мәктәбендә 9-нчы сыйныфтан 140 укучы имтихан бирде. Алар өчен 10 аудитория әзерләнгән иде. Әңгәмәне тапшыру процессын җәмәгать күзәтүчесе ул имтихан бирүченең әти-әнисе күзәтеп торды. Аның вазифасына телдән имтихан үткәрү тәртибен тикшерүдә тоту керде. В мои обязанности входит наблюдать. Минем вазифама тәртип артыннан күзәтергә керә. Нигездә барысы да искиткеч уза. Балалар әзерләнгән, үз кабинеты янында тыныч кына көтеп торалар. Барысы да әйбәт. Җәмәгать күзәтүче һәм 9-нчы сыйныф укучының ата-анасы сүзләренә караганда, имтиханга әзерлек өчен барлык түгәрәкләрне гамәлдән чыгарырга һәм вакытны укуга багышларга туры килде. Әмма хезмәте каты, җимеше татлы әйтмешли. Тырыш хезмәт нәтиҗәсендә күп укучылар өчен имтихан алар көткәннән җиңелрәк үтте.
Да, было даже проще. Әйе, мин моны күз алдыма китерүгә караганда җиңелрәк табылып чыкты. Кайбер вариантлар интернетта күпкә катлаулырак иде. Катлаулырак текст, рәсемнәр, монолог, ә монда барысы шактый гади иде. Иң мөһиме укучылар үзләре билгеләп үткәнчә борчылмаска, чөнки имтихан чираттагы сынау гына, ә биремнәр бары тик жыйнаклык һәм игътибар таләп итәләр. Казанның 179 номерлы гимназиясының рус теле һәм әдәбият укытучысы Наталья Хиврич билгеләп үткәнчә, балаларда дулкынлану сизелә, әмма җитди әзерлек аркасында укучылар барлык биремнәрне дә уңышлы үтәләр. Я единственное, чем хочу поделиться, это... Мин бердән бер нәрсә белән уртаклашырга телим. Бу беренче чиратта психологик яктан әзерләнергә киңәш итү. Чөнки балалар бу биремнәрне үтәргә сәләтле, алар әзер. Тик кайчагына менә бу дулкынлану шулай чагыла. Алар хәтта кайчакта үз биремдәге сорауларны яки калкучы ярдәмне дә ишетмиләр. Бу дулкынлану белән тыеп калырга алмыйлар. Кирәкле җавапка кыйләнә алмыйлар. Шуңа күрә күбрәк күнекмәләр кирәк. Имтихан көнендә үз хис-тойгыларыңны ышаныр өчен. Җитди сәбәпләр аркасында имтиханда катнашмаган яки низачет алган укучылар өчен резерв көннәр билгеләнгән 9 март һәм 16 май. Быел Татарстан Республикасы буенча йомгаклау әңгәмәсен 37 мең укучы тапшырды. Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиада узды. Ярышларда Россиянең 21 регионыннан 150дән артык мәктәп укучысы катнашты. Олимпиада татар теленең абруен күтәрү максатыннан гына чыкмый, төбәкләр арасында элемтәләрне җайга салу, алга таба хезмәттәшлек итү өчен мөмкинлекләр дә, башка төбәкләрдән килгән педагоглар һәм укучылар белем бирү процессында практик яктан да ярдәм ала. Язма олимпиададан тыш нәфис сүз бәйгесе дә узды. Быел ул Муса Җәлилгә Моабит дәфтәрләре шигырьләр циклы өчен Ленин премиясе бирүлегә 65 ел тулуга багышланган иде. Интеллектуаль турнирның ничек узганын Надия Кадимова сөйләр. Кулыма ак кагаз һәм каләм алганнан соң күңелемдә җиңелчә генә дулкынлану хисе барлыкка килде. Юкка гына да түгел, нәкъ менә бүген татар теле һәм әдәбиятыннан олимпиадалар башланып китте. 21 төбәктән килгән укучылар 2 көнлек олимпиадада катнашачак. Беренче көне аның язма эшләр белән бәйле булса, икенче көне иҗатка багышланган. Залда калфа кигән кызлар, түбәтәйдән утырган егетләр сәхнәдә сөйләгән шигырьнең геройлары. Рәсәйнең төрле регионнарыннан килгән 155 укучы кайда яшәвенә карамастан туган телендә камил сөйләшә алуның ачык мисалы. Татарстан мәгариф һәм фән министрының урынбасары Минзәлия Закирова катнашучыларга карап, төбәкләрдә дә тирән, излекле һәм эчтәлекле эш алып барыла икәненә инанып, кунакланып китәбез ди. Безнең төбәк-ара олимпиадага һәр елны 27-30 регионнан укучыларыбыз килә. 2016 елны без бу төбәк-ара олимпиаданы беренче тапкыр уздырдык. Ул елны безнең 16 төбәктән генә балалар килгән булса, һәр елны безнең географиясында арта, укучылар саныбыз да арта. Быел инде төбәк-ара олимпиадага 20 төбәктән укучыларыбыз килде. 7 төбәк эпидемиологик ситуация карап инде 7 төбәк безнең олимпиадада дистант катнашалар. Биремнәрне шишкәннән соң укучыларны Казан буенча экскурсия, спектакль карау, язучылар белән очрашулар көтә. Рәт-рәт булып сузылган парта артларында 8нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр укучылар татар теленнән һәм әдәбиятыннан биремнәр шишә. Олимпиаданың ачылу тантанасында үз шигырен сөйләгән Артур Фәритов мәсәлән, киләчәгендә татар теле белән бәйләргә тели. Татар теле олимпиадасында мин катнашам. Беренчедән, чөнки ул минем туган телем. Мин туганнан бирле шул телдә сөйләшәм. Икенчедән инде ул минем уйлавымча ул бездән соң да ул тел калырга тиеш, ул күбәергә тиеш, таралырга тиеш, телебез югалмаска тиеш, чөнки менә шулай Казанда җыелу бик яхшы дип уйлыйм, чөнки без бер-беребез белән күбрәк аралаша алабыз. Төбәкләрдә туган телне укыткан укытучылар һич курыкмый татар теле ул мин дия ала. Чөнки нәкъ менә алар укучыларны әдәби телдә сөйләшергә өйрәтәләр. Татар әдәбиятына, халык яшәешенә кызыксыну уяталар. Укучыларны әзерләгән мөгаллимнәр дә вакытларын файда белән үткәрделәр.
Мастер-класслардан қала қызықсындырған сұрауларын Мәгариф министрлігінен һәм Фәннәр академиясынан келген білгішлерге беру мүмкінлігі де бар иде. 30 ел педагогик тәжірибесі болған Дамир Каюмов көп еллар Қозан мәктәбендә эшләгәннән соң туган ягы Свердловск өлкәсенә әйләнеп кайткан. Шит төбәктә 14 ел укучыларында татар теленә мәхәббәт уяту сыры нидә икән? Әгәр дә бала инде әзерлисең икән, эзлекләр рәвештә алып барасың икән, гаилә татар телендә гап-кора икән, өйдә ул вакытта бер генә проблема да юк. Чөнки бүгенге көндә Свердловск өлкәсендә менә туган теленә укыту өчен бөтен шартлар да тудырылган. Инде курсларда уздырылып тора, олимпиадалар уздырылып тора, төрле татар теле әдәбияты кабинеты конкурслар уздырыла, төрле семинарлар уздырылып тора, Казаннан чакырып та уздырыла семинарлар. Демәк, укыйм дигән балага бөтен шартлар да тудырылган. Ләкин соңгы вакытта менә сайлау алу мөмкинлеге туды, шул гына бераз кыенлык тудырды инде. Ләкин ата-аналар белән эшләп, ничектер барыбер балалар үзләренең балаларын татар теле һәм әдәбиятын сайлыйлар туган теле буларак. Әлеге проблема юк. Ләкин башлангыч класста аз гына килеп чыга башлады проблемалар. Чөнки андагы балалар ни өчендер ясидан киләләр беренче сыйныфка, әти белән инде татарча әйтә белмим, безнең моңа аптырыйбыз. Инде икенче тапкыр Казанда төбәк-ара олимпиада катнашкан Төмән өлкәсе кызы киләчәген татар журналистикасы белән бәйләргә хыяллана. Себер татарларына хас булган үзгә диалект Мәдинәгә әдәби татар телендә аңлашырга комачау итмим икәнен үзеннән дә сорадык. Себер татарларына хас булган үзгә диалект Мәдинәгә әдәби татар телендә аңлашырга комачау итмим икәнен үзеннән сорадык. Безнең аерым бер диалект булса да, без бөтенебез бер татарлар һәм без гел бер-беребезне аңларга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм миңа авыр түгел башка җирдән килгән кешеләр белән сөйләшергә татар телендә. Җиңүчеләр дип Түбән Новгород, Оренбург, Чувашия, Свердлау, Пермь, Чиләбе, Омск өлкәләреннән килгән укучылар аталды. 15 яшьлек Казан малае 80-нән артык курчак ясап, театрда спектакль куйды. Яшөсмер турында Нияз Рахман сөйләп китәр. Үз рубрикасында ул балачак һәм мәгариф дөньясының иң кызыклы яңалыклары белән ортаклаша. Исәнмесез, кыска вакытлы тәнәфестән соң без кабаттан сезнең белән кызыклы тәнәфес сәхифәсендә сагынырга өлгергәнсездер дип уйлыйм. Интернеттагы иң кызыклы яңалыклар белән сезне алдагы минутларда таныштырырбыз. Казанда яшәүче 15 яшьлек Илья Салин турында инде күпләрегез ишеткәндер дә. Ул бер үзе 80-гә якын курчак ясаган. Ул гына түгел, хәтта әкият театрында Чилкунчик спектаклендә куя. Бакса, малайның курчаклар ясау, киемнәр тегү белән шөгыльләнүе кечкенәдән барлыкка килгән икән. Моны күргән әтиән исе аны махсус түгәрәккә илтә. Анда исә малай тагында яңа эшләргә өйрәнә һәм хәтта үзенең курчаклары белән сәхнәгә чыга. Илья курчаклар ясау буенча мастер-класслар да бирә башлаган. Чын талантның чыгышын сез дә карап китегез әле. Я этим уже занимаюсь 8 лет, то есть половину своей и творческой, и простой жизни. Вот. В детстве я вообще очень много делал различных поделок, всякие самоделки, с бумаги мы с бабушкой много клеили. Илья курчаклар белән мавыккан арада Бөекбританияда роботлар шаккаттыра башлаган. Америка компаниясе ясаган бу машинаның хис тойгыларын ачыклау өчен белгечләр аның питенә таба төрле хәрәкәтләр ясый. Борынна кагыла. Тик бу роботка охшамый һәм кешенең кулын тотып кала. Имеш, минем шәхси территорияма керәсе булма. Эшләр булай дәвам итсә, чыннан да машиналар кеше шикелле уйлый, сөйләшә һәм хәтта үзләренең яклау өчен көч тә куллануы мөмкин. Бу атнада менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Сездә безнең программаның шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы аккаунтларына кушылыгыз. Файдалы мәгълүмат нәкъ шунда тупланган. Мәктәп аша уңышка, белем аша килешүгә юл. Бу сүзләрне Татарстанның беренче президенты, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев әйтте. Аның белән килешми булдыра алмыйбыз, чөнки мәктәп ул тормышыбызда булган бар яңаны дөньяга озатучы. Сау булыгыз.